Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Кар яуды, коммуналчыларның эше артты. Юлларны вакытында чистарталармы? 4104 йортының 7-нче подъездында кайнар су урынына салкын су ага. Бу хакта безнең кайнар линияга монда яшәүчеләр шалтыратты. Эшнең нәрсәдә икән Римма Әхмәтова белеште. Ташландык урында күп катлы йортлар яңа елга кадәр Сидоровка бистәсендәге социаль ипотека буенча төзелүче объектларны куллануга тапшыралар. Урамнарны кар каплагач аварияләр саны кимегән. Гаҗәп, әмма факт. ЮХД идарәсе мәгълүматлары буенча якшәмбе нибары 34 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Бу гадәттәгедән 2 тапкырга кимрәк. Машина йөртүчеләр үзләрен артык нык тәртипле тотканмы, әллә карлы юлларга чыгарга төзләүчеләр аз булганмы? Сәбәпне безнең иҗат төркеме ачыклады. Кар җыюлар эчендә машина хуҗаларына да җыештыручы хезмәтләргә дә көтелмәгән булды. Иртәннән бирле шәһәр урамнарында кар җыештыру техникасы эшли. Билгеле инде бөтен игътибар үзәк проспектларга. Кварталлар арасындагы юлларга әле чират җитми, дип зарлана машина йөртүчеләр. Шулай да беренче карны шәһәр хезмәтләре җиңеп чыкты диялар. Вылизывают центральную дорогу, больше нет. А проулки нет. Былай обед. Юллар былай карыйлар инде. Так-то более-менее чистые. Ага. Как вы оцените? На 4, наверное. Быел кар гадәттәгедән соңрак яуды, шәһәр хезмәтләре моңа әзер иде. Мэр бүгенге эшлекле киңәшмәдә урамнар даими чистартылырга тиеш дип ассызыклады. Долгожданный снег для всех, для нас. Ну а дорожные службы и все, что касается содержания придомовых территорий, управляющие компании здесь присутствуют. Поэтому меры принимайте. Все это так в пределах нормы. Никаких аномалий нет и не может быть в декабре. В декабре снег должен быть. Статистика буенча шәһәр урамнарында кар аркасында эре авариялар булмаган. Ял көннәрендәге юл фаҗигаларының саны гомумән 2 тапкырга кимегән. Римма Әхмәтова, Ксения Антонова, Эльдар Шайдуллин, Яңалыклар. Бүген безнең кайнар элемтә телефонына 4104 йортының 7-нче подъездында яшәүчеләр шалтыратты. Душта салкын су ага, туңабыз дип зарланды алар. Бу хакта берничә мәртәбә үзләренең ЖЭКларына мөрәҗәгать итсәләр дә, нәтиҗә булмаган. Фатирларда суның ни сәбәпле салкын булуын безнең хәбәрчеләребез ачыклады. 4104 йортының 7-нче подъездында яшәүчеләрнең су өчен бурычлары юк. Тик алар кайнар душта юына алмыйлар. Күп вакытта салкын су килә. Һәм бу берничә ай дәвамында шулай икән. Рәхәтләнеп душ керә алганыбыз юк. Һәр вакытта да ачасың салкын су. Шылтыратабыз, заявку принимаем. Инде ЖЭКта да чуланы бетерделәр. Только у вас проблема. Без бит инде җылы су алырга тиешле, без аның акчасын түләргә әзер, без аны түлибез. Долг юк безнең. 41-нче торак файдалану конторасы хезмәткәрләре әйтүенчә, сәбәп фатирлардагы су җылыткычларда. Төгәлрәге аларны дөрес итеп кулланмауда. Шуңа күрә ЖЭК елга бер мәртәбә фатирларны карап тикшереп чыгарга бурычлы. Жители самостоятельно устанавливают водонагреватели, устанавливают БД без обратных клапанов. Краны остаются приподнятые, поэтому получается подмес. Мы все квартиры обошли по стояку, остается только вот одна единственная квартира, где предполагаем установлены вот эти приборы. Или БД, или водонагреватель. Причина, думаем, только в этом. Бүген иртән әлеге фатирга керә алмадылар. ЖЭК хезмәткәрләре хуҗаның төшкә кайтуын көтеп торырга булдылар. Безгә телефоннан хәбәр итүләренчә, нәтиҗәдә алар фатирга эләккәннәр. Сәбәпченнән да БД унитазында булган. Бер фатир аркасында бөтен подъезд кайнар суга интеккән булып чыга. Кранны япканнар, хуҗага җитешсезлек турында күрсәтмә бирелгән. Римма Әхмәтова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Яңа ел алдыннан төзүчеләр берничә объектны куллануга тапшырырга телиләр. Бүген аларны Наил Мәхдиев карап чыкты. Мисал өчен Чаллыда 500 залы кинотеатры ачылачак, 400-гә якын гаилә яңа фатир ачкычларын алачак. Барлык уңайлыклары булган торак комплексын төзү шәһәр бюджетына өстәмә керемнәр җәлеп иткән. Бүген әлеге кечкенә шәһәрчектә фатирлар сату һәм төзү эшләре алып барыла. Яңа елга кадәр бирдә яңа кинотеатрда төзелеп бетәчәк. Никаких вопросов нет к руководству Sunrise City. Они, как честные приобретатели, приобрели земельный участок. Они, как очень добросовестные инвесторы, вложили 4 миллиарда 700 миллионов денег в Челнинскую землю. Они, как добросовестные застройщики, сегодня на ясных, понятных, на хороших, льготных условиях реализуют квартиры для жителей нашего города.
Рәсмиләштергәндә закон бозу очраклары теркәлгән участоклар яңадан шәһәр исеменә кайтарылган. Шул рәвешле 28 участок яңадан муниципаль оешма милкендә. Башка җирләрнең дә рәсмиләштерү тарихларын өйрәнү дәвам итә. Яңа йортлар төзелешендә тукталмый. Яңа елга кадәр 400-гә якын бюджет өлкәсендә эшләүче гаилә фатир ачкычларын алачак. Сидоровка бистәсендә социаль ипотека буенча төзелүче 2 йортны куллануга тапшырырга әзерлиләр. Но эта площадка пустовала. Здесь были водозаборные сооружения, десятилетиями уже не эксплуатировавшиеся. Поэтому здесь практически ничего не было. Мы демонтировали емкости, которые были предназначены для данного микрорайона. Они абсолютно функционально никакой роли не играли. Киләчәктә социаль ипотека программасы буенча йортлар төзүне 63-нче микрорайонда дәвам итәчәкләр. Комплекста 2 йортны торгыза башладылар инде. Шәһәрдәшләр өчен уңай шартлар тудыру максатыннан җиңүнең 40 еллыгы урамын озайтачаклар. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шалуда наставник проекты эшли башлады. Ул ятим балалар белән эшләүне күздә тота. Волонтер-активистлар балалар йортларында мастер-класслар оештыра. Бу аралашу да яңа шөгыль өйрәтүдә. Шундый очрашуларның берсендә безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Шалу волонтерлары Алабуга балалар йортында атнага берничә тапкыр була. Аларны монда көтеп торалар. Бүген мастер-классның темасы ничек блогер булырга. Яшүсмерләрнең YouTube'та үз каналларын ачасы килә. Сидите в интернете? Да. Заглядываете? Да. Ну вот давайте назовем так навскидку, какие вот первые, которые в голову приходят. Волонтерлар укуны төрләндереп торалар. Техник иҗат, интеллектуаль уеннар, аш-су әзерләү. Готовить люблю, в дальнейшем понадобится. На профессии. Сейчас нас учат готовить, в дальнейшем мы сможем сами приготовить себе еду, все такое. Наставник проектының асылы балалар белән аралашу, дуслашудан гыйбарәт. Мастер-класслар бүләк бирүгә караганда кызыклырак һәм файдалырак. Бу курсларны без балалар өчен шундый практик белемнәрне бирер өчен алып барабыз. Чөнки булышу дигән сүзе ул чынлыкта аңлата кешегә кармак бирү. Балыкны яшүсмер үзе тота, үзе уңышка ирешә. Волонтерларга мастер-класслар оештыру өчен белгечләр җитешми. Мисал өчен тиздән аларга актер осталыгы, төрле спорт дәресләре үткәрергә кирәк. Бу эшкә сез дә кушыла аласыз. Рима Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Хәзер рекламалы мәгълүмат 6 декабрьдән 10 декабрьгә кадәр Шалуда кабат бөтен Россия ярминкәсе була. Сатып алучылар игътибарына товарларның киң ассортименты тәкъдим ителә. Каспий, Ерак Көнчыгыш, Якутиядан балык ризыклары, Удмуртиядан сөт ризыклары, тәмле ит ризыклары, Абхазиядан сырлар, баллы тәм-том, чәй балының затлы төрләре беркемне дә битараф калдырмый. Ярминкәдә кышкы киемнәр, яңа ел бәйрәменә олылар һәм балалар өчен үзенчәлекле бүләкләр дә бар. Бөтен Россия ярминкәсен оештыручылар сатып алучылар арасында көнкүреш техникасы һәм бүләкләр уйнатачак. Ярминкә 32-нче комплекста Мегастро гипермаркеты мәйданындагы павильонда оештырылачак. Шалуда сәләтеләр саны артырга мөмкин. Шәһәрдә республикада бердән-бер протанцы бию үзәге ачылды. 2 декабрьдә аны тантаналы рәвештә тәкъдим иттеләр. Бу проектны танцы дип аталган шоуны гамәлгә куючылар оештырган. 1, 2, 3. Протанцы чылны бию үзәге ачу тантанасы кунаклар өчен сюрприз белән башланды. Тантанага килүчеләрне туры элемтә аша проектның креатив продюсеры, нигез салучысы Мигель сәламләде. Я знаю, что она будет расширяться. И я вас всех поздравляю, берегите это детище, я обязательно к вам приеду. Үзәкнең ишекләре бию яратучы һәркем өчен ачык. Бәйрәмне танцы шоуында катнашучылар дәвам итте. Кунаклар өчен 4 зал каралган. Иң зурысының мәйданы 215 квадрат метр. Үзәктә 10 юнәлеш буенча биергә өйрәтәчәкләр. Нам звонят даже в возрасте за 50, звонят и говорят, да, кстати, какие у вас есть направления, мы хотим заниматься. Любой человек может найти именно то направление, которое ему понравится. Протанцы бию үзәге Шаллы үзәгендә 41-10Б адресы буенча урнашкан. Бу сезгә искрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.
По просьбам жителей с 7 по 11 декабря в молодежном центре «Шатлык» пройдут лекции народного целителя Хусаина Табиба. В рамках мероприятия состоится выставка продажи наборов трав, фитосборов и продуктов пчеловодства из Башкирии. Начало в 12 часов. Вход свободный. Европейский подход к лечению аденомы и простатита. Урологический центр «Урамед». Звоните 49 22 10.